Тапшыруның алдагы кытлау сәламнәре иске кулатка бистәсенә аша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле якташыбыз Насырова Эльнара Фәрит кызы каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Рафаэль Алиевич котлап, иң җылы теләкләрен җиткерә. Яраткан хатыным, бәйләде безне Аллаһ Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм хатын. Мин беләм, ятлар гына түгел, хәтта үз-үземә дә көнләшеп яшим бәхетемә. Бер кайчан бер мине кимсетмәдең. Ирне ир итеп яшисең. Шын хатын буларак гаиләдә үз урыныңны беләсең. Ә урының синең патшалар тәхете. Рөхсәт ит, кадерлем, матур туган көнең белән котларга һәм җир йөзендә булган бар яхшылыкларны да сиңа гына теләргә. Мин сине бик яратам, кадерлем. Яратканым диеп, кабат-кабат исмең алам назлап телемә. Теләкләрнең матурларын эзлим, җиткерергә туган көнеңә. Үткән, биткән, күпме сулар аккан, начарларын онот җаныем. Сине минем көчле сөюемне нинди сүзләр аша аңлыйм. Юктыр сүзләр аны җиткерергә, тик бел, сине хөрмәт итәмен. Туган көннәреңә йөрәгемне назга төреп бүләк итәмен. Үрим сиңа чәчкәләрдән таҗлар, затлы ташлардан. Бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Ә бүләгем ул гомерлек сөеп яшәгән йөрәк. Туган көндә чын күңелдән телием сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант туйларым җитә. Хөрмәтле Эльнара Фәритовна, тормыш иптәшегез сезгә дип бүләккә матур җырда сайлаган, кабул итеп алыгыз.
Elnara Фәрит кызы Насырованы матур туган көн бәйрәме белән чын күңелдән әнисе Зәйтүнә Хайдаровна, әбисе Рауза Биляловна, абысы Илдар гаиләсе белән һәм Ханбиковлар, Богдановлар гаиләләре котлап, йөрәк түрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерледән дә кадерлерәк булган кызым, сөекле балам, сеңелем һәм оныгым. Без сине чын күңелдән матур туган көнең белән котлыйбыз. Elnarabыз безнең бик йомшак күңелле. Бу дөньяга барысы да ак төстә булырга тиеш дип карый торган шәхес. Ул һаман да күңелен пычрандырмыйча, һәммәсенә дә ышанырга тырышып яши. Ул гомере буе минем юанышым, тормышым бизәге, яраткан сабыем булды. Аның иртә белән имин көннәр теләп хәлләр белешүе генә дә ни торасың. Шушы балалар өчен яшибез инде дөньяда. Җаныкаем, кызым Элнарочкам. Раббым сиңа исәнлеген кызганмасын, бәхетен дә өстәп бирсен иде. Һәрбер туар таңын ал булсын, киләсе елларың үткәннәрдән дә матуррак булсын. Картлык көнемдә минем олы таянышым һәм нык терәгем бул балам. Синең хакта без кулыннан гөлләр коела, авызыннан балдай җылы сүзләр, ә йөзеннән тик хөрмәт бирки торган балабыз дип кенә әйтә алабыз. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын, бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга табада бер авыздан шулай гомер кичерик. Син беләсең, безнең гаилә эш сөючән, шундыктандыр, син үзең дә шундый тәртипле, тырыш булып чыктың. Балабыз, алга табада киявем Рафаэль белән безне шатландырып матур гомер итегез. Кызымның туган көне, кай арада буй үскән, азмы күпме олыгайган, шул кадәр гомер үткән. Таң каламын карап аңа, нык ошаган әнкәңә. Бирче Раббым олы бәхет минем сөйгән бәбкәмә. Дус туганнар хөрмәт итсен, якыннарың яратсын, синең матур күзләрең ул бары шатлык таратсын. Гомерләрең кояш сыман, бигрәкләр якты булсын, туган көндә күңелләрең олы шатлыкка тулсын. Элнара, якыннарыңның теләкләренә без дә бик теләп кушылабыз һәм сиңа бары мәхәббәт эчендә күмелеп яшәвеңне телибез. Сезне ишетмим, бу җыр балалар өчен. Тормышны алга үтәреп, балалар туа. Ağaçta bit üser üçün damarın suzan. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Alkışlar balalarga. Ulu bulsa bay bulayır diyen bırıngılar. Kız üstlergen aşılardı ıcımak kapkalar. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Yaşagesiz kuvanışta, isen sağ bulun. Tırsın idi tırmışığız, bәхеткә тулы. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta zor dayanışım, siz balalarım. Saf şeşkelerim, bәхет kuşlarım. Durmuşta
siz balalarım. Durmuşta zor dayanışım siz balalarım.